Исәнмесез, мөхтәрем тамашачыларыбыз. Татарстан Яңағасыр телеканалында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Төрле ил төбәкләрдә гомер итүче милләттәшләребез өчен безнең тапшыруыбыз бер элемтә күпередер. Без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен яктыртабыз. Бүген безнең программада. Әстерханда Төньяк Кавказ һәм Көньяк федераль бүлгеләрендә яшәүче татарлар белән очрашу узды. Оренбург өлкәсендә беренче тапкыр мөселман мәдәнияте көне үтте. Удмуртияда үзешчән театрлар катнашында беренче фестиваль бәйге узды. Табадан төшкән бүләк Гөлнур Айзатулова «Бәхет кошы» китабын укучыларга тәкъдим итте. Тапшыруыбызны һәр вакыт тагыша татар дөньясында булачак кайбер вакыйгалардан башлыйбыз. Казанда республика күләм дулкыннар бәйгесе узачак. Быйыл ул татар халкының мәшһүр җырчысы Әлфия Авзалованың тууына 85 ел тулуга багышлана. 24 март көне Мәскәүнең Дәүләт Кремль сарайында бөтен дөньядан җыелган балет йолдызлары катнашында Рудольф Нуриев үткәннән киләчәккә дип аталган зур концерт узачак. Бу чара легендар биюче Рудольф Нуриевның тууына 80 ел тулуга багышлана. Узган программаларыбызда Татарстан Республикасы премьер-министры урын басары, бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Уасыл Шайхразиевның Россия төбәкләрендә яшәүче милләттәшләребез белән очрашулары хакында җиткереп килдек. Эшлекле сәфәре барышында Сибер, Урал, Ерак Көнчыгыш, Үзәк, Төньяк Көнбатыш, Идел буе федераль округларында яшәүче милләттәшләребезнең тормышы белән танышты. Бүген без сезгә аның Әстерханда, Көньяк һәм Төньяк Кавказ федераль округларында яшәүче татарлар белән очрашудан видеоязма тәкъдим итәрбез. Сүз Гөлия Садыйковага. Новосибирск, Шиләбе, Хабаровск, Мәскәү, Санкт-Петербург, Ульяновск һәм менә бүген Әстерхан. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиевның эшлекле сәфәре губернатор администрациясы җитәкчесе белән очрашудан башланып китте. Очрашу бик жылы башланып китте. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары үзенең әлеге өлкәгә килү максатлары белән таныштырды. Ә каршы алучы як үз чиратында бу төбәктә яшәүче милләттәшләребезнең бар җирдә актив, тырыш, хезмәт сөючән халык булуын билгеләп үтте. Татары наши астраханские очень трудолюбивые, очень дружелюбные, очень красивый народ. Это на самом деле народ, который работает на земле. Самые первые помидоры, самые первые огурцы выращивают наши татары. Очень много у нас татар, которые вносят свой вклад в развитие культуры Астраханского края, в развитие образования, науки. Ну и, конечно же, широко представлены татары и в депутатском корпусе, и среди руководства области, в частности, представитель правительства Астраханской области Расул Джамбекович Султанов, он татарин. Бүген Астерхан өлкәсендә 70 меңнән артық милләттәшебез ғұмыр кешірә. Жирле дуслық татар милли мәдәни жәмғияте Астерхан өлкәсендәге бай татар тарихын, тілебізні, динібізні, мәдәниетібізні сақлауда бик зур үш алып бара. Бұл біздің көп күні өлкәлер үшін, Астерхан өлкәсінде біздің автономия жетекшісі, һәм хакимият, яки губернатор яғынан шундай бірден болып, тотынып, шлеу, халыққа зур бәхет. Монда бүтін сұрауларда жауап табыла, балалар бақшасы, мәктәп мі, сабантой мі, оқытшылар мі, Қазанға келу мі, бүтін нәрсәләр. Шоңа күрә, бұл біздің күнделік тұрмыш, яшәу. Һәм монда татарлар үзләрін төп нәсіл деп хис итәләр, һәм шулайда ул шулай, һәм власта аны шулай деп иғлан итә. Эшлекле очрашудан соң килгән кунакларга тарихи урыннар буенча экскурсия уздырылды. Габдулла Тукай, Муса Җәлил һәйкәлләренә чәчәкләр салынды. Икенче өлешендә Татарстан делегациясе Дуслық Татар милли мәдәнияте җәмгыяте бинасында Төньяк Кавказ һәм Көньяк федераль округларыннан килгән татар оешмалары җитәкчеләре белән очрашты. Бер өстәл артында Адыгея, Кырым, Дагыстан, Кабардин-Балкария, Карачай-Черкесия республикалары, Краснодар крае, Әстерхан, Волгоград өлкәләрендә эшләп килүче татар оешмалары вәкилләре иде.
Мы образовались в 2008 году. Основным вот идеей, поводом, да, именно почему татары пришли к такому мнению собрать именно татар в городе Армавире. Самое главное была возможность показать нашу культуру. Мы провели уже традиционный первый Сабантуй в 2010 году. Помимо праздника Сабантуй, у нас есть в городе библиотека национальных культур. Татарский уголок у нас там создан, то есть литература, так как на татарском языке, на русском переводе, то есть все о республике Татарстан. Татарская община существует в городе Волжске, там, где мы базируемся, достаточно долго. Вот. Но центр как таковой создан не был. Всю работу вели активисты женщины, они собирались, ну и как у нас принято, под чай, под перемяча, ну, сделали соответствующее мероприятие. В 2015 году было принято решение, что пора работу поднять на какой-то определенный уровень. И вот мы организовали общественную организацию, зарегистрировались юридически. И начали организовывать свою работу, уже выводить на соответствующий другой план. Ну, естественно, идем по принципу сабантуев, стандартных мероприятий, там, посвященных Мусе Джалилю, Габдуле Тукаю. Приехал я из города Симферополь. Наша организация создана в 2016 году. Естественно, создали 4 местных организации. Это Саки, город Евпатория, Феодосия. И вот недавно, в 2017 году, мы создали еще местную организацию города Керчи, которая у нас на сегодняшний момент очень активно работает. Начали проводить, в первую очередь, сабантуи. Вот в этом году хотим провести еще и конкурс «Татар-Хазен». На праздники собираемся, на день города устраиваем подворья татарские, работает татарская школа, есть ансамбль татарский. Активно пытаемся привлечь молодежь. Тағын шунысына иқтибар иттік. Татар ешмаларын ешлер житекли, қуанышлы хәл. Олар фикерлі, дәртлі, идейлі. Мисал үшін туған тіл Дағыстан Түбек Татар Милли Мәдәниеті ешмасы әлі 2 ел әлік кіне ұйышқан. Бүгін республиканың түрлі район шәхәрлерінде 4000 татар еші. Бұ ұйышма бізіне жиді бірге туплады дей Ильмира Қадырова. В этом году Алла-Бирса проводим первый всекавказский сабантуй. В этом плане наше новое руководство нам всячески помогает, оказывает поддержку. Вот. И сейчас от этой встречи, то, что сегодня здесь я присутствую, я жду тоже поддержки со стороны Конгресса. Түгерек үстел барышында хэр мәсэлэ уртаға салып хәлейтілді. Милеттештәребез Астырханнан Татарстанға туры рейс булдыру тәғдимі білән шықтылар. Мухачкале две пересадки нужно сделать, чтобы доехать до Казани. У кого, наверное, еще такие проблемы, не все могут в Казань добраться. Шулай ук иҗтимагый оешмаларга матди ярдәм күрсәтү, грантлар алу, аларны язу, эшләү үзенчәлекләре хакында да сөйләшүләр алып барылды. Грантларны алырга өйрәткән кеше кирәк, аны вот язарга кирәк. Вот хәзер ул эшне конгресс үзенә алгысы килә, без инде представителләребезне җибәреп, анда үзләрен өйрәтсеннәр, ничек грантка кирәк. Грантлар кеп регионда да бар, Россияда да бар, президентныкы да бар грантлар, шул жәмгыятларга. Сез бошка эшлисез, сез милләт дип җанып йөрисез, һәм шуның өчен тырышып эшлисез, үзегез ягында актив җыясыз, шуңа күрә сезгә барыбыз исеменнән дә бик зур рәхмәт. Алла бирса, менә шулай да тагын алда зур үрләргә менеп, татар халкы өчен, милләт өчен шулай жанып, яшәргә һәм эшләргә язсын. Глия Садыйкова, Татарлар, Әстерхан. Ата-бабалар мирасы. Шундый исем белән Оренбург өлкәсендә беренче тапкыр мөселман мәдәнияте көне үтте. Бу хөкүмәт һәм губернатор аппаратының эчке сәясәт буенча идарәсенең яңа мәдәни мәгърифәтчелек проекты. Аның төп максаты бердәм информацион мәдәни киңлек булдыру. Әлеге юнәлеш регионда яшәүчеләргә традицион ислам нигезләрен өйрәнүгә юл күрсәтә. Проект Пономаревка районының Дүсмәт авылында старт алды. Районда 2 татар авылы бар. Дүсмәт һәм Нәүрүз авылларына Казан татарлары 18-нче гасырда ук нигез сала. Чит төбәкләрдәге татар авыллары татар рухын, телен саклар өчен үзләренә уку-укыту белән бергә мәдәният юлында сайлый. Беренче мөселман мәдәнияте көне мөмкинлекләре белән Фирүзә Абсәләмова танышты. –
Инкылапка кадар иш мәшете 2 мәдрәсәсе булган Дүсмәт авылы узак вакыт мәшетсез яшәгәннән соң 1993 елда шушы мәшетне тезеп сафка бастыра. Авылда хәзер инде барысы да заманча тезек, урамнары анда урнашкан йортлары. Ә менә телне, авыл тарихын дүсмәтлеләр белә дә саклый да. Авылыбыз безнең 1744 елда төзелә башлаган Дүсмәт. Дүсмәт бабай килеп урнашкан, шуңа күрә безнең авылыбызның исеме Дүсмәт дип санала инде. Авылыбыз бик төзек, матур, халкы күркәм, тырыш, эшчән. Бүгенге көндә авылыбызда 600-дә артык кеше яши. 255 йорт саналып килә инде. Мусульман хатын-кызларының шигүешләрендә дә 18-нче гасырдагы кебек үсемлекләр өстенлек итә. Олапкышлар, күлмәкләр, кулъяулыклар барысы да шигелгән. Тик булар сәхнә өчен генә түгел, ә тормышта да кулланыр өчен. Беренче сыйныфка килгән һәрбер кыз инде бу авылда шигә белә. Менә шул ягы белән Дүсмәт авылы татарлары башкалардан аерыла да инде. Өйдә бездә бар. Мендәр тышлары бик матур. Сөлге, яулык. Шума шигу дип атала минем шигу. Шума итеп шигәм инде. Ә бар шакнаклап шиккәннәр. Сырлы бит яулыклар шигәләр. Минеке ок материалга инде шигелә инде. Халкыбызның үз гырыф-гадәтләренә тугры булып калып, татар моңы ярдәмендә тәрбияләү дә бу тагы бер үрнәк. Ел сайын мәдәният йортына яңадан-яңа яшьләр тартыла. Халкыбыз алдында торган бурычыбыз балаларда һәм аларның әти-әниләрендә татар рухын уятуны үтәргә тырышуыбыз бушка түгел, ди мәдәният хезмәткәрләре. Бәйрәмебезне оештырганда дөрес күп көч куелды. Һәрбер килгән авылдашыбыз буш кул белән берәү дә килмәде. Барсы да милли ризыклар белән килделәр. Тал белән үрү, тубаллар, үрәләр, борынгы заманда шитәннәр үрелгән. Әлегесе вакытта инде алар хәзер онытылган. Ә менә шул йолабызны дип әйтәм, шул эшне безнең авылыбызда Ибатуллин Вазитдин абый дәвам итә. Бу җыенда Пономаревка, Александровка, Шарлык районнарыннан һәм Оренбургтан 300-дән артык кеше катнашты. Җыенның тыгыз программасында үзара аралашу, актуаль мәсьәләләр буенча фикер алышу, кызыклы мәдәни чаралар кертелгән иде. Идея создания этого, скажем, мероприятия, праздника, чтобы дать возможность жителям не только крупных городов областного центра быть в гуще событий, праздновать там различные крупные мероприятия, но дать возможность и сельским поселениям. Я надеюсь, что вот это сегодняшнее мероприятие, оно станет традиционным, и мы его будем переносить, как я уже сказал, на другие территории. 1889 елда Бертуган Хысаиновлар оештырган уку йортының варисы булган мәдрәсә ширек гасырдан артык вакыт эчендә дини белгечләр чыныктыру урынына әверелде. Һәм төбәкне дин әһелләре белән тәэмин итүче бердәнбер уку йорты булып тора. Имамнарның барысы да диярлек Хысания мәдрәсәсен тәмамлый. Без үзебезнең тарихыбызны яхшы белергә тиешбез. Мәдәниятебезне, телебезне, динебезне. Әгәр дә без үзебезнең динебезне, милләтебезне, тарихыбызны, каян килгәнебезне белсәк, тамырыбыз нык булса, безнең киләчәк бар. Театральләштерелгән программада мусульманнарның гырыф-гадәтләре күрсәтелде. Мөнәҗәтләрне ишеттерделәр. Татар йолалары тәкъдим ителде. Исем кушу йоласын Нәүрүз авылы фольклор төркеме күрсәтте. Башы бер якка булсын, аягы дигәндә, кыйбләткә батулары бар дигән. Үзебезнең коллективлар Сандугач, Шулпан коллективы һәм матур исем кушу фольклорын алып килдек. Безнең кызлар хәзер инде күптәннән шушы бәйрәмнәрне көтеп алып, тырышып, әзерләнеп килдек. Нәүрүз авылы җыр һәм биюләре белән дан тоткан авыл. Дүсмәт мәдәният йорты төбәктә иң күп татар төркемнәре эшләп килгән авылларның берсе. Мәсәлән, мәдәният йорты каршында эшләп килгән 3 төркем халык ансамбле исемен йөртә. Бу фольклор коллективына йөрүчеләрне туган тел һәм аңарда башкарыла торган җырлар берләштерә. Моңга гашык төркем инде озак еллар бергә. Мусульман диненә багышланган күргәзмә төрлелеге белән аерылып торды. Информацион фотостендлардан алып, сирәк ишере торган китапларга кадәр.
Оренбурдағы мұсылман дининің тарихы турында, Оренбурдағы мәшітлер турында китаплар бізді. Мұсылман мәдениеті күнін қатнашушыларға өзлерін біршіған сұрауларға дин әхірлерінен жауапты алырға мүмкін еді. Үштірушылар да, қынақлар да қынағат. Біз қуанып қатнаштық мұнабы бейрамда көрәбіз клубларымыз тулы, қалықларының езілері ашық, мүләйім, елмайышалар. Шоқтыры барыбызда қанағат түрде білдім бұл бейрамдан. Мұнды бейрамдарды бік керек деп саным. Шынки енді біз мұна бірнеше ауыл мұсылман халқы шыраштық, шында аралаштық, түрлі выставкалар көрдік. Шет тіпәклерді тіліні сақлау ең зор қиынлықларының бірсі. Тіліні сақлау, дин оша, мешітлер ердімінде де тұрмышқа ошырылырға тиеш деген фикірді қолдығы ұйыштырушыларды. Оренбург өлкәсінен Фирза Абсалямова, Татарлар. Сіз Татарлар тапшыруын қорисыз. Программабызның екінші үлішінде. Удмуртияда Үзешен театрлар қатнашында бірінші фестиваль бәйгі ұзды. Табадан түшкен бүлек Гүлнур Айзатулова «Бәхет құшы» китабын оқушыларға тәқдим етті. Тоқай жазғанша көңілде ұйықтаған дертіне ояттылар. Удмуртияда Үзешен театрлар қатнашында бірінші фестиваль бәйгі ұзды. Оны танылған драматург, артист һәм режиссер Кәрим Тинчуринның туына 130 йыл тулуға бағышладылар. Жюри спектакльләрге видео язмаларын қарап бәя бирсе, иң яхшы дип табылғаннарын йомғаклау тантанасында сәхнәдә тамаша кылды. Тулырақ җирле хәбәрчеләребез әзерләгән видео язмада. Гримнар солынған геройлар ролларына тур кетіріп кейінгенлер. Кестім ауылы өзешенлері фестивальді драматург Ғафур Қайымовның «Хин қызы» музыкал комедиясы білен қатнаша. Зүлфия Хәмәринат Касимовлар ғойлы білен театр санғатына ғашек кішілер. Бір спектакльда ойнамы қалса, мен все. Мен шашып кәкі бір яным бітен. Потому что сәхнеде ол бітен тұрмыш. Бұл пьесаны жеде лайлы қойған болғаннар, халық шатып қалған сұры башлағаннар, өзешенлер қобат сәхнеге қойтарыға ойлағаннар. Режиссер постановкасын енді барымыз бірге бұлай келешір ме, келешмәс ме деп шулай нет әбіз енді. А шулай айырым режиссер біздің йоқ. Залда ғади тамашашыларғына түгіл, театр ойнаушы өзешенлерді. Кестімілілергіне түгіл, оларды өз қызымларында қойны. Қатнашушы коллективлар бештен артмай. Жюри хүкіміне тақдим етілген әншілерінің бары үшесі тулы қанлы пьесы. Зәңгәршіл фестивалі Кәрім Тинчуринның туына 130 жыл толуға бағышланса да, классикның жетті әсерін қойырға жерет еткендер табылмаған. Хәйір, труппа жиып, спектакль әзірлеу шет түбекте батырлыққа тең қызметлерге бола. Район шәһәрләрдә татарча сөйләшүчеләрне тауып, сәхнәгә тарту қиынлаша бара. Мажға шәһәре Үшқын драма театры жетекшісі Фәнзия ханым яшьләрне іздеп үш көлеетін йөріп шыққан. Үйышқанларына 4 йыл. Менә шулай итеп, кешенең күңелен ашабыз, алар безгә рәхмәтләр әйтеп китәләр. Киләчәктә дә тарт калмас дип ышанам инде, бергә-бергә алып барырбыз аны. Зурларгына түгел балаларда бар, Асылдияр коллективы фольклорға негізленген музыкал көрініш білен қатнаша. Узған ел шул рәушілі бүтін Рәсей театр һәм балалар фестивалінде өзләрін сынағаннар иде. Пьеса қойып қарғада тілекләрі бар, коллективқа үш дистелеп бала ере, артистлық ұсталығына да үйренәләр. Ижода театр мәктәбі күшлі, әмі ол рус тілі труппаларға қағыла, тотарны қында көтересі иді дейлер фестивалінің ұйыштырушылар. Халық нұрсы еті, бізге дейі, бізге үйренірге, бізге көрірге, тегі ол бетіне спектакліні кіші қораса сәхне, неден телевизордан ғана қорайлашылау бет, әт телевизор білен сәхнеден қору ол екінші түрлі нәрсе. Шоңа да фестивалінің екінші күнінде Кәрім Тинчурин есіміндегі Татар дәулет драма театры артисті Зүфәр Харисов мақсус семинар ұздырды. Өзешенлерге режиссура аяғынан рөлге кіру ұсталығы бойынша декорациялар әзірлеуде кеңесшілерін жеткірді. Кішілерінде де ниндидер бір стимул. Оларыны міне тағында илхамландырып жіберуге, үссіндіріп жіберуге, ниндидер бір юрнелеш беруге керек еді. Қанатландыру керек те Удмуртия татар ижтимаи үзәге фестиваліне шул мақсат менен уздырады. Оның гран-приына лайықта болған Шолпан Үзешен театры 4 йыл рәттән регионара Идел йорт фестивалінде қатнашып килә. Быйыл да барырға ниетлілер.
март ортасында үзешен театрлар жетекшілері Қозанға заманша режиссура суларына бағышланған семинарға шақырылы. Ижазон Пәнзе Зездинова, Татарлар тапшыруы. Оның шиғырлары жырлап тұра, хәм ондағы хәр сүзді тирен мәғне тұясың. Әсерлеріндегі геройлар тұрмышында өз язмышыңны көресің. Сүзібіз Буа шәһәрендә яшәп иҗат итүче язучы, бик күп җырлар авторы Гөлнур Әйзәтулова турында. Шушы көннәрдә генә ул үзенең чираттагы «Бәхет кышы» китабын укучыларга тәкъдим итте. Күп санлы кунаклар арасында тирә күрше өлкәләрдән килүчеләр дә байтак иде. Әдәби музыкаль вакыйга турында үз хәбәрчебез Рамис Сафин. Нәк менә шундый кешеләр турында Ходай аңа матурлыкны да, шигъри сәләтне дә, матур тавышны да, тел байлыгын да бер дә кызганмый молдан биргән диләр. Балачактан ук зыялы нәселдә тәрбияләнгән Гөлнур елга чишмәләргә, урман күлләргә бай булган Апас районында туып үсә. Алар гаиләсендә шул чорның данлы шәхесләре еш кунак була. Шуңа да иҗади мохит аңа сабый чактан ук таныш. Безнең иге менә мин белә башлагандан бирле килмәгән артистлар калмады. Габдулла Рәхимкулов, Галия Гафиятуллина, хәтта Хәдия Җәмилхановның кичкенә концерт гармоннарында без икәвеле уйнап-уйнап та карадык. Менә шундый аннан соң Әзәр Яхудинна, Ркая Ибрагимлар булды безнең иләрдә. Хәйдәр Бигишев расымга таба инде. Гөлнур апа безнең кичкенәдән сәхнә кешесе. Ул сценарийсында үзе языр иде, үзе шигырьләрендә языр иде, үзе һәр вакыт барлык концертларында алып бар иде. Казан дәүләт университетында укыганда да шигърияткә һәм сәнгатькә гашык кыз аз гына буш вакыты булуга һәрчак мәдәният мәйданына ашкына. Аның шигърләре ул замандагы газеталарда, журналларда басылып килделәр. Шуның белән бер рәттән Гөлнур Казан дәүләт университетының Қасқанаты ансамбрында жырлап берейді. Бүгін 7 китап шығарған. 500-ге яқын жыр авторы Гүлнур Әйзәтулова өзінің бірінші шиғырын 10 яшында яза. Мұса Жәлелге бағышланған әлгі 2 куплетлі шиғыр ол шақтағы Леяш Ленинші газетісінде басылып шыға. Қазан Кремл, мәрмәр хәйкәл тұра. Жил иркәли аның күкірәген, тұя ерек. Тыя хисләр тулы Жәлил җырларының күкрәвен. Шул шигырьне аны мен уйлап тормадым, икенче көн нуктышым алып бардым да, ул җибәргән Сабан Яшенче газетасына. Бер атнадан почтальон кергән Гөлнур синең шигырең чыккан монда. Мин шул шатлыктан бу бит инде 10 яш миңа газетаны селкеп, иске Энеле авылының урамын кем шырый. Минем шигырь чыккан газетада, минем шигырь дип. Миңа калса Гөлнур ханымны җыр авторы буларак, аны киң халык катламына таныткан җырымыннан 6-7 ел элек Сиренә Зәйнетдинова башкарган яшәү яме җыры иде. Ул халык җырлары кебек ничектер тагын җырына әверелеп бара ул менә. Шуңа күрә бу Гөлнур апаның Убитаның сүзләрен дә кейин дә үзе иҗат иткән. Яшәү яме җыры турында мин Гөлнур апаны очраткач үзеннән сорадым. Гөлнур апа, ничек соң илһамың килә? Ничек соң бу җыр туды дигәчтен, ул бик кады генә миңа җавап бирде. Менә Рәмилә, мин бәлеш пешереп ята идем. Беренче миңа аның сүзләре килде, аннан аның музыкасы килде. Шулай итеп мин мендем дә икенче катка ызбамның шушы җырын да, җырына тәңгәл итеп, шигырына тәңгәл итеп, музыкасында язып куйдым. Менә шул бик әз мәкдарда бәлеш пешкән арасында туган җырым ул минем диде. Һәр тыңлаучының күңелендә урын алган яшәү яме бүгенге бәйрәмдә дә яңгырады. Беренче ноталарыннан ук аны тамашачы алкышлап каршы алды. Гөлнур ханымдагы иҗади илһам аңа әтисеннән күчкән. Һәм ул аның үз балаларында читләтеп узмаган. Әти бик матур шигырьләр яза иде безнең. Әтием вакыйлыкка күчкәнгә 20 ел инде хәзер. Бик матур җырлый иде, гитарда уйный иде әти. Бик оратор шундый сәләте кичле иде аның. Табигатьне бик ярата иде. Менә мин хәзер авыл мәзәкләре, авыл истәлекләре дигән кичкенә-кичкенә парчалар язам. Карга ояларында яратырга өйрәткән кеше менә. Шул кадәрле кызыксынучан, зыялы, күп кырлы, күп телләрне белә торган кеше иде әти менә. Язып караган бар, хәзер дә әзерәк язам кичкенә вакытта даже таныклык бар иде, яш язучы таныклыгы. Мин күбрәк проза өлкәсендә яза идем.
шигырлар бик сирек. Күп кырлы язучының әсәрләре бүген миңләгән тираж белән китаплар булып чыга. Республика һәм читтәге татар газета журналларында басыла. Ул күбрәк хатын-кызлар турында яза. Хатын-кызның бөтен ишке күңелен аның халәтен аңлап яза. Ниндер гыйбрәтле язмышлар. Ул укучыларга шуңа күрә дә якындыр инде. Бәхет кыш Гөлнур Айзатулованың 7-нче китабы. Автор белдергәнчә, аның тагын 2 китапка җитәрлек шигырьләре һәм чәшмә әсәрләре бар. Димәк, әдәбият сөючеләрне Апас кызы Гөлнурның яңа геройлары, яңа җырлары көтә әле. Татарстанның Буа һәм Апас районнарыннан Рамис Сафин, Татарлар. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Тыштан нинди генә һава торышы булмасын, күңелләрегездә гел кояшлы яз хакимлеге итсен. Сау булыгыз.